Сәлем. Бу Азатлык радиосындагы Татарча подкастның 2нче сезоны һәм аның алып баручылары мин Эльвира Гарипова һәм Мин Римма Гомәрова. 10 декабрьдә Халыкара кеше хокуклары көне билгеләнә. Бу көнне 1948 елда БМОның гомум җыенында кеше хокукларының гомуми декларациясе кабул ителә һәм оешманың әгъзалары булган бөтен илләргә тәкъдим ителә. Декларация текстында барлык кешеләр ия булырга тиешле глобаль хокуклар билгеләнгән. Әйткәндәй, ул татар телендә дә дөнья күрде. Нәрсә ул глобаль хокуклар? Ул сүз, виждан, матбугат, җыеннар үткәрү ирекләрен, белем алу, эш, коллыктан һәм эксплуатациядән ирекле булып яшәү хокукларын ассызыклаучы 30 бүлек. Без бүген кеше хокуклары турында сөйләшәчәкбез, ләкин ул әлеге дә баягы пандемия белән бәйле булачак. Пандемия һәм кеше хокуклары. Пандемия шикләүләре белән кеше хокуклары арасында балансны ничек табырга? Без бүген Эльвира белән кеше хокуклары, гражданлык ирекләре турында, менә бу ковид вакытында кертелгән төрле шикләүләрнең менә бу хокукларны бозамы, дәүләт бу шикләүләрне кеше хокукларын бозу өчен кулланамы, шул турында сөйләшергә җыенабыз. 2 ел пандемия чорында яшибез. Менә Рима, кеше хокукларына кагылышлы мәсьәләдә никадәр авыр булды бу чор? Бәтәң сизелгәне ул теге хәрәкәт итү, хокукы шикләнү. Элек мәсәлән, сәяхәт итү, чит илләргә бару, чит илләрне күрү, ял итү кебек хокукларны матди яктан гына нәрсәдер шикләсә, хәзер менә бу ковидка каршы шикләүләр булмаган очракта да, әле монда дәүләттән башка да ковид үзе бар. Менә соңгы менә бу омикрон штаммы белән ничек килеп чыкты. Домодедово аэропортына Африкадан килгән рейстагы 170 пассажирны Мәскәүнең икенче башындагы обсерваторга алып китеп, анда күпме тавыш чыкты. Ягъни алар бит инде канун бузып бармаган, кайберләре бөтенләй Африкада яшәүчеләр, Россия гражданнары булган кешеләр, ләкин берничә ел Африкада яшәп, менә бу яңа ел алдыннан туганнарына кайткан кешеләр, гаиләләре янына килгән кешеләр, һәм аларны менә Африкадан инде кием киеп кайтканнарын күз алдыңа китер. Менә бу юка киемнәре белән декабрь Мәскәү аша бөтен Мәскәү буйлап 2-3 сәгать обсерваторга алып киткәннәр. Минемчә, бу коточкыч очрак шундый. Монда хәтта менә бу шикләүләр ниләр кертелмәсә дә, очарга ярамый, барырга ярамый, шикләр бикләнгән. Монда бит шикләр бикләнмәгән. Әмма дөньяда индидер омикрон штаммы табылгач, Африкада табылгач, Африкадан килгән бортны бөтен килеш, аларның вакциналары бармы, юкмы, тестлары уңаймы, тискәреме, бөтенесен бергә хәтта кызыл зонага бикләгәннәр дип язалар социаль челтәрләрдә. Бу менә бу хокук бузуларның соңгы көннәрдә иң актуаль очракларның берсе. Рима, син белән килешәм, сәяхәтләр. Ләкин, берничә ел, 2 ел булсынмы, сәяхәтләрсез бер яктан караганда яшәп тә була ул, әйме? Ләкин монда сүз сәяхәтләр турында гына бармый, кызганычка каршы. Монда чынлап та әти белән баласы ничә ел күрешә алмый хәзер, әйме? Анда әле бигрәк тә менә былтыр әнисе авырып үлеп киткән кешеләргә балалары кайта алмый калу, очкычлар йөрмәү, шикләр ябык булу һәм менә мондай мисаллар күп булды һәм ул сәяхәтләргә караганда да авыррак хәл иде. Монда әле теге авырган яки үлем хәлендәге ата-ананы күрергә теләүче балаларның да барырга, илгә керергә мөмкинлекләре булмаудан тыш, ана шул ук авыру кешеләрнең, операция көтүчеләрнең медицина ярдәмен алырга хокуклары булмавы бар. Чөнки, мәсәлән, былтыр кертелде ул пандемия вакытында менә бу шикләүләр башлангачтан табибка күренүләр шикләнде, операциялар туктатылды. Минем өчен иң истә калган ситуация, мәсәлән, шушы пандемия башланыр алдыннан гына
Испанияда реабилитация үтәр өчен акча җыеп киткән гаилә, баласына операция ясар өчен, реабилитация узар өчен акча җыйган гаилә Испанияда клиникадан чыгып фатир ялларга мәҗбүр булды. Чөнки клиникада менә бу алдан планлаштырган операция, реабилитациялар бөтенесе дә юк ителде. Һәм менә бу изоляция беткәнче алар фатирда менә бу реабилитацияны көтеп яттылар. Фатир өчен акча түләп, менә бу юл өчен акча түләп, ягъни менә операция өчен җыелган акчаның күбесе шуңа китте. Бәлки бу ситуацияны ишеткәнең бардыр, ул Гөлгенә исемле кыз операция нигә аварияга эләккән Актаныш кызы, һәм аңа бөтен дөнья татарлары акча җыйдылар, һәм менә ул Испанияга бару белән менә бу пандемия башланды. Изоляция башланды, ябылды, бөтен чикләр ябылды, клиникалар, ягъни клиникалар кабул итәләр ковидны гына. Алдан ниндидер планлаштырылган яки менә бу тикшеренүләр, яки операциялар икән, алар барысы да гамәлдән чыгарылды. Нәрсә диләр әле, ашыгыч ярдәм кирәк булса гына ярдәм күрсәтелә, табиб ярдәм күрсәтелә. Әгәр бу алдан планлаштырылган операция икән, гомер өчен, кешенең тормышы өчен никадәр генә мөһим булмасын, алар барысы да артка чигерелде. Әйе, бу хәл әлбәттә Испанияда гына күзәтелмәде. Бу хәл безнең Россиядә дә күзәтелде, Татарстан, Башкортстан, күпме хроник авырулары булган, күпме планлы операция көткән кешеләр бернисез калды. Күп хастаханәләр ковид хоспитальләргә әйләнде. Күп табиблар шунда эшләргә җибәрелде. Бер генә мисал китереп китәм, мәсәлән, Башкортстанның кеше хокуклары вәкиле Рим Каюмов сүзләренчә, 2020 елда халыкның тиешле медицина ярдәме ала алмавы республикада үлемнәр саны артуга китергән. Ягъни бу рәсми вәкил сүзләре һәм әле бу 20 ел өчен генә саннар. Нәрсә дип әйтә ул? Хроник авырулар белән интеккән, планлы операция көткән кешеләр тиешле медицина ярдәме ала алмауга зарланды. Монда сәбәп медицина оешмаларын ковидка каршы көрәш өчен үзгәртүдән генә түгел, пандемия аркасында кертелгән чикләүләрдә. Минемчә, бу үлемнәр саны артуның бер сәбәбе булып торды, диде Каюмов. Шуннан ул нәрсә ди? Бу гына гаепле түгел, медицина системында проблемнар ковид белән генә килеп чыккан әйберләр түгел, электән үк барган реформалар менә шушы хәлгә, бүгенге көнгә менә шушындый хәлгә китереп җиткерде, ди ул. Шул ук оптимальләштерү, кешеләргә яшәгән җирләрендә медицина ярдәме алырга мөмкинлек бирүче кичкенә хастаханәләрне бетерүдә соңгы рольне уйнамады, ди. Баксаң, менә Башкортстанда гына да 2015 елдан фельдшер-акушер нокталары 200 данәгә кимегән. Участок хастаханәләре 3 тапкыр кимегән. Пандемияга Башкортстанда медицина система бик авыр хәлдә килеп керә. Мин Башкортстанда гына булган хәлдер дип уйламыйм, ул Татарстанга да кагыла, Россиянең башка төбәкләренә дә кагыла. Азатлык радиосы, Татарча подкаст 2. Бу оптимальләштерү реформалар ул моннан бик күп табиблар зыян күрде, зарар күрде. Мәскәүдә мин мәсәлән әйтә алам, менә бу кыскартулар пандемияга хәтле үк үзенең тискәре тәэсирен күрсәтте, аеруча менә онкология белән авыручылар өчен. Әле бит әле мескен табиблар пандемия белән көрәштә иң алгы сызыкта торучылар. Amnesty International халыкара хукук яклау оешмасы чыгарган хисапта әйтелүенчә, менә бу пандемиядан хукуклары ягыннан зыян күргән кешеләр булып табиблар тора, ди. Чөнки беренчедән алар көн буена, хәтта ки тәүлек буена да шундый авыр шартларда эшләргә мәҗбүр. Киемнәре, аларның күзлекләре, битлекләре сулау анда тирләп, пешеп, бәдрәфкә дә бара алмыйча эшләүләре, ашый алмыйча эшләүләре, йокы күрмәү, стресс, беренчедән бу шундый әле физик ниләр генә, индидер физик күренешләр.
икенчедән аларга тиешле акчаларын, тиешле хезмәт хакларын, тиешле түләүләрен ала алмый мәхкәмәләрдә йөрүләре дә әйбәт күренеш булмады инде. Бигрәк тә беренче вакытта Азатлык радиосы да ул хакта күп язды. Башкортстан, Татарстан табибларының мәхкәмәләргә үзенә тиешле акчаларны эзләп йөрүләре турында мәкалә чыгып торды. Пандемия башлангачтан аларның күбесе, мәсәлән, гади бер битлек белән генә йөрде менә бу ниләргә, чакыруларга. Чөнки беренче тапкыр чакырган кешене ковид белән авырыймы, нәрсә белән авырый икән дә белерлек түгел. Шуңа күрә алар бернинди махсус костюмсыз барды, махсус киемсез. Хәзер нинди хәлдә? Менә бу оптимизациядән соң инде калган санаулы табиблар, алар хәзер һәрберсе эшләргә мәҗбүр. Берничә кеше өчен бу ковид хоспитальләр ясагачтан анда чакыралар башка регионнардан, башка хастаханәләрдән. Әлбәттә бу яктан Мәскәү табиблары өстенрәк тора дим инде, чөнки монда әле президент өстәмәләреннән башка әле мэр өстәмәләре бар, өстәп түлиләр. Регионнар нишләргә тиеш? Регионнардагы менә мондый белгечләр башкалада шундый шартлар икән белгәч, алар кая барачак? Алар әлбәттә башкалага китәчәк. Һәм регионда мондый белгечләр килми дигән сүз. Әйе, әлеге дә шул авыл җирендә бигрәк тә инде оптимизация дип, теге лабораториялар, мәсәлән, нидер шәһәрдә хәзер. Анда компьютер томографиясы ул гомумән әллә ничә шәһәргә берәү генә булырга мөмкин. Авыл кешесенең менә бу уңайдан чынлап та хәле, хокуклары, менә медицина, сыйфатлы медицина хезмәте алуга хокуклары барыбер тигезсезрәк булды. Актанышта менә бу компьютер томографиясы кабинеты ачылу, ул шундый олы вакыйга кебек язылды. Ул миңа әллә ничә каналдан килде. Инстаграмнан, тагын кайдандыр. Аны район башлыгы да язып чыкты. Ягъни бу чынлап та зур вакыйга. Югыйсә бит шәһәрдә яшәүчеләр өчен просто госуслуги аркылы керәсең дә, дәүләт хезмәтләре аркылы. Кайда якында компьютер томографиясы, шунда языласың. Ә монда ничә мең кешелек район үзәгендә, әле авылларында килергә дә тиеш бит әле, монда бит әле 10 мең генә түгел инде, 30 мең кеше җыела. Һәм алар 2021 елда компьютер томографиясы барлыкка килүне бәйрәм итәләр. Бу Азатлык радиосында Татарча подкастының 2нче сезоны һәм без ковид чикләүләре һәм кеше хукуклары турында сөйләшәбез. Подкастның 2нче өлешен без пандемия чикләүләре һәм кеше хукуклары арасындагы баланска багышларга телибез. Бу бигрәк тә нәрсә? Мәҗбүри вакцинация, QR-кодлар кертү, башка шундый чикләүләр дөресме, дөрес түгелме? Бер яктан караганда, чикләү чаралары кырыс кебек тоела, ләкин шул ук вакытта коронавирус белән дә көрәшергә кирәк, кешеләрне саклап калырга кирәк. Бу чиракта нишләргә? Әйдә вакцинадан башлыйбызмы? Бер яктан караганда, бу мәҗбүри вакцинация ул шундый куркыныч яңгырый, усал яңгырый бер яктан караганда, ләкин икенче яктан караганда, юристлар һәм кануннар ягыннан сөйлисе килә. Чынлап та вакцинация ихтыярый булырга тиеш һәм Россия Конституциясында да, теге кеше хукуклары декларациясында да бу сайлау иреге булырга тиеш, кешенең хукуклары ниндидер башка ирекләре булырга тиеш дигән сүзләр бар. Ләкин шул ук вакытта кешенең сәламәтлегенә кагылганда, әгәр дәүләт кешенең сәламәтлеген саклыйм һәм сакларга кирәк икәнен аңлаганда һәм бу илнең дәүләт иминлегенә кагыла икән, монда инде Конституцияның башка маддәсе эшли башлый. Россия Федерациясы Конституциясының 55-нче маддәсе бу чиракта эшкә җигелә дигәндәй, ягъни менә шушы сәламәтлек саклауга килгәндә, дәүләт менә бу мәҗбүри вакцинация булсынмы, ниндидер башка чикләү кертсенме, бу кануннар ягыннан аклана. Мәхкәмәләргә барган очракта да мине менә мәҗбүри вакцинация миңа ясыйлар дигән очракта да җиңелү шанслары югарырак бу очракта.
Хәтта Европа кеше хокуклары мәхкәмәсенә барып җиткән очракта да әлеге зур мәхкәмә сезнең шикаятны канәгатьләндермәскә мөмкин, чөнки анда инде бер прецедент булды. Быел апрельдә ул ниндер башка бер илдән бирелгән шикаятны канәгатьләндермәде. Ул балаларга мәҗбүри вакцинация ясату турында иде. Ул Европа иленнән иде, чөнки Европаның күп илләрендә мәктәпләргә яки балалар бакчаларына вакцинасыз алмыйлар. Бу коронавирус вакцинасы турында әле сүз дә бармый. Бу әле теге балачакта күбрәк куела торган, инде тикшерелгән дип әйтик, еллар буена куела торган манту вакцина түгел, Рима. Ялгыша күрмә. Манту ул туберкулезның бармы юкмы икән тикшереп карый торган гына бер процедура. Ягъни бу теге элегилектән килгән вакциналар турында сүз бара һәм Европа кеше хокуклары мәхкәмәсе ни диде? Монда сәламәтлек турында сүз барганда мәҗбүри вакцина ягыннан кеше хокукларын бозу юк дигән карар чыгарды. Ягъни алар инде үзләренең позициясын менә белдереп куйды. Быел апрельдә чыкты ахры карар. Мин үзем дөрес әйткәндә мәҗбүри вакцинациягә каршы түгел, ләкин аны мәҗбүри дип атасыннар. Ихтияри дип исем биреп, мәҗбүригә әйләндергәндә, монда инде әлбәттә ялган бар, ясалмалык бар. Сез аны мәҗбүри дип атагыз да, бөтенегездә прививка сатырга тиеш дип әйтегез дә, йөгереп йөрегез инде ни белән, укол белән. Ихтияри дип атап, чынлыкта мәҗбүри ясау, монысы инде әлбәттә халыкта бернинди ышаныч та уята алмый, сез моның белән халык ышанычын яулый алмыйсыз. Мин хәтта менә бу мәҗбүри вакцинациягә каршы булмасам да, мин менә бу QR-кодлар системасы кертүгә каршы, чөнки монысы инде чынлап та нигә әйләнә. Менә бу кеше хокукларын чикләүгә, төрле сортларга бүлүгә әйләнә. Моңа күпчелек кеше үзенең ризасызлыгын белдерә. Беренчедән, монда әле аңлатып бетерү юк. Икенчедән, минем уйлавымча, дәүләт фасад белән шөгыльләнә, эчтәлеген аңлатып бирү белән шөгыльләнергә теләми. Чөнки бу бик күп көч сорый, энергия сорый, гыйлем сорый, акыллы булуны сорый. Нәрсә турында әйтергә телим? Мәсәлән, халык QR-кодларга каршы. Ул аңа шундый яшәкәй исемнәр бирә, аның татарча әллә атамалары бар, урыслар аны шайтан тамгасы дип атый, теге дип атый, бу дип атый, теге чип кертү дип тә атый. Һәм дәүләт нәрсә эшли? Халык арасында аңлату эшләре алып барасы урынга дәүләт тәкъдим итә. Әйдәгез, менә бу QR-код сүзен үзгәртәбез дә сәламәтлек паспорты дигән яңа төшенчә кертәбез. Ягъни без менә бу без барыбыз да белгән аңлаган әйберне бары тик икенче төрле атый башлыйбыз. Мин әлбәттә моның пиар көчен, маркетинг көчен аңлыйм. Мин бәлки моны хуплыймдыр да, ләкин бу бит исемен генә үзгәртеп кую. Без ал тактан үзгәртәбез, бит эштә берни дә үзгәрми. Сез аның эчендә үзгәртегез, ягъни халыкка аңлату эшләре алып барыгыз. Менә бу вакцинаның файдасын, аның фәннилеген нигезләгез, дәлилләп күрсәтегез, халык белән аңлату эшләре алып барыгыз. Аннары инде хәтерләсә нәрсә дип атагыз. Сез берни дә белмисез, сез акылсыз, сез шуңа вакцинага каршы дип халыкны диванага чыгаралар да, әлбәттә бу менә бу каршылыкны, агрессияны арттыра гына. Ул бары тискәре эффект кына бирә. Менә бу кеше хокукларына да килгәндә дә. Шушы халыкны тигез дип санап, шулай ук дөреслекне белергә хакы бар дип санап, аның белән исәпләшеп, аның белән аңлату эшләре алып барсалар, әлбәттә протест бу кадәр масштаблы киң булмас иде. Монда бит гражданнар сугышы хәтле бер бара, аеруча менә бу Казанда сынап карау мәйданы сымак кертеп җибәрделәр, бу транспортта QR-кодны көтмәгәндә. Аны бөтен ил күзәтеп утырды. Нәрсә дигәле, реаль вакыт режимында дияргә була. Ничек итеп анда
кондукторларга ташланалар. Ничек итеп менә бу урамда машиналар берләшә, кешеләрне бушлай илтеп куяр өчен. Бу шундый халык хәрәкәте булды. Бу табибларга да кирәкми, дәүләткә дә кирәкми минемчә, мондый бер икътисадчыларга да кирәкми. Чөнки менә бу бит инде QR-кодлар кертү турындагы бәхәсне аны санитарлар һәм икътисадчылар бәхәсе дип атыйлар. Ягъни санитарлар QR-код кертү яклы, икътисадчылар каршы. Теге сәяси ниләрдә дә бәхәсләрдә дә шушы ике такым дигәндә бер-берсенә каршы тора. Һәм мин бары тик менә бу халык белән сөйләшү, аңлашу гына җиңәчәк дип уйлыйм. Без менә бу подкаст алдыннан Татарстанның атказанган юристы Зөбәйдә Яхина белән сөйләшеп алган идек. Ул да Рима синең кебегрәк фикерләр әйтте. Нәрсә ди? Монда аңлату эше алып бару безгә кирәк иде һәм ул беренче чиратта кирәк иде диде. Алдан ук менә шушы башта аңлату эше, аннары менә кертелгән шикләүләр. Һәм ул юрист буларак та, кеше хукукларын яклаучы буларак та, менә бу мәҗбүри вакцинация ниндидер башка шикләүләрне дөрес дип саный ул. Чөнки монда сүз яшәү белән үлем турында бара ди. Әйдәгез әле аны тыңлап китик. Кеше хукуклары ул шундый постулаттан тора бит инде. Кешенең хукукы шул вакытта гына хукук дип санарга була, әгәр дә ул башка кешеләрнең хукукына зыян китермәсә. Шулай бит. Әлбәттә, төрле бозулышлыклары булырга мөмкин, булгандыр да инде ул. Ләкин бер нәрсәне онытмаска кирәк. Бүгенге көндә бу хәлне инкар итеп маташучылар бар, әлбәттә, пандемия юк, тегесе юк, монысы юк дип. Бу нинди кешеләрдер, нинди халыктыр, мин аны аңлый алмыйм. Чөнки мин үзем халыкны бик яратып гомер буе эшләгән кеше, 50 ел буе халык белән эшләгән кеше, халкымны яратадыр дим, акыллы халык дип уйлыйм, татарларын да, русларын да. Мин бераз аптырашта калдым, әлбәттә. Күзгә күренеп торган югалтулар булган вакытта, шундый зур авыр фаҗигаләр, гаилә кешеләр китеп барган вакытта пандемия юк, безнең хукуклар дип сөйләшүчеләр мине аптырашка калдыра. Кеше хукуклары нәрсәдән тора инде? Беренчедән, кешенең хукукы ул аның гомергә яшәүгә булган хукукы. Шулай бит. Икенчедән, аның хезмәткә булган хукукы, хезмәтенә күрә хезмәт хакы алырга тиешле хукук инде. Сәламәтлеген саклауга булган хукуклар алар барысында Конституциядә, декларацияләрдә каралган хукуклар, алар инде безнең шәригать буенча да шулай, башка кануннар буенча да шулай булган хукуклар. Ләкин бит бүгенге көндә бары тик формаль рәсми рәвештә генә, миф рәвешендә генә булган кеше хукукы азатлыгы, интересы дип әйтеп, менә бүгенге көндә пандемия үзе әйтеп торган чараларга каршы көрәшеп яту минемчә урынсыз. Чөнки монда яшәү белән үлем арасында асылынып торганны берничек тә аңламыйбыз, аны аңларга кирәк. Бу өлкәдә фикерем шундый. Менә бу мәсьәләнең вакытлы икәнен аңлый белү юк бит менә. Безнең 2 ел инде, әгәр дә монда Аллаһ Тәгалә безнең белән эшне бетерергә уйлаган икән, димәк, кая таба барган билгеле. Әгәр дә алай түгел икән, яшәргә карыйбыз, уйлыйбыз икән, яшәү мөмкинлеге булыр дип саныйбыз икән без. Без барысын да эшләргә тиеш. Бу хәлнең бик озакка сузмаска бу хәлне. Бу хәлне бик озакка сузмас өчен, әлбәттә, безнең власть башында торучыларга, безнең илдә генә түгел, башка илләрдә шулай ул ниндидер популяр булмаган чаралар үткәрергә, популяр булмаган законнар кабул итәргә туры киләчәк. Ул һәр вакыт шулай булган. Үз алдына китереп карагыз, тарих шуны күрсәтә бит. Вакциналар белән дә шул ук хәл, маскалар киеп йөрү белән дә шул ук хәл. Менә шундый гадәти генә әйберне дә эшләү юк бит бездә. Халыкта менә шуны аңлау юклыгына мин тәмам шаккатам. Бездә ондый чаралар үткәрү бар, законнар, кагыйдәләр кабул итү бар, ләкин излекле итеп үтәтү юк. Излекле итеп үтәү юк. Катгый чараларның булуы бик кирәк, әмма ул катгый чараларны үтәтә дә белергә кирәк. Бу вакыт шундый вакыт. Монда кеше хукукы дип каядыр һавада ошып биргән хукукларны саклап йөрүдән мәгънә юк. Монда хәзер әйтәм бит, бер мәртәбә әйттем инде, яшәү белән үлем арасында, шуңа күрә катгый чараларны дошман булып кабул итәргә кирәк. Баланс табу ике яклы булырга тиеш, әлбәттә. Менә мин эш башында торучы идарәче даирәләргә игътибарын шуңа җәлеп итәр идем. Әгәр дә сез излекле рәвештә үзегезнең куйган шартларыгызны үтәтү турында уйлыйсыз икән, ике төрле рәсми каналларда сөйләшеп утырырга кирәк. Әгәр сез вакцинаны эшләтергә кирәк дип саныйсыз икән, медицина күрсәтмәсе булмаган кешеләргә эшләтү ягында торырга кирәк, катгый торырга кирәк. Бүген син
шулай булырга тиеш дип сөйләп торасың, син кызыл зоналарны күрсәтеп торалар, анда кешеләр үлем белән тартыша. Кич белән хәбәрләр вакытында син сөйлисең, бу бездә добровольный көчләп эшләтү түгел дип әйтеп. Монда капма-каршы каршылык, мондый вакытта баланс табырга мөмкин түгел. Мин монда әйтер идем, халыкка түземле булырга кирәк, аңлы булырга кирәк дип. Нәрсә диелгән? Суга батучының кем коткарырга тиеш дигән, иң беренче үзе коткарырга тиеш үзен үзе дигән. Шулай бит. Халык үзе хәзер җыйналып алырга тиеш. Халык үзе бөтен кагыйдәләрне үтәргә тиеш. Менә үз-үзебезне саклау иң беренче чиратта үзебездән тора. Һәм шулай ук тирә-юньдәге кешеләрне саклау да бездән тора. Менә бер Достоевский әйткән, минемчә, ул әйткән, шундый кешегә генә азатлык, иреклек бирергә кирәк. Әгәр дә ул үзенең азатлыгын, иреклеген кешеләр файдасына үтәргә сәләтле булса дип. Менә шул вакытта кеше баланы шунда кешеләр үзен генә уйларга тиеш түгел. Кызганычка каршы бүген башка кыйммәтләр, ләкин утырып уйларга вакыт җитте. Байларга да, ярлыларга да, фәкыйрьләргә дә, хатын-кызга да, ир кешегә дә, яшьләргә дә, балаларга да утырып уйлый торган вакыт. Менә закон, федераль законнарга кагылган вакытта узган елны ук кирелде шундый закон, Җинаятьләр кодексының 207-1 маддәсендә. Анда менә бу эпидемия вакыты гадәттән тыш хәлгә иңләштерелгән. Димәк, шул маддә нигезендә ул конституциягә каршы килгән әйбер түгел. Адәм балаларының кешелекнең, җәмгыятьнең иминлеген саклауга юнәлдерелгән катгый карарлар, алар кабул ителергә мөмкин, ләкин бу катгый карарларны бүген түгел, кичә кабул итәргә кирәк иде. Нинди баланс турында сүз итәргә мөмкин? Бүгенге көндә Көньяк Африка Республикасыннан безгә кайталар туристлар. Алар үзгә алып кайтып ташлалар яңа омикронны. Шулай бит коронавирус. Нинди хукук турында сүз итәргә мөмкин? Аның пляжда яту хукукы белән минем гомерем, минем сәламәтлегемне чагыштырырга буламы? Менә шуны уйлап караган вакытта кабул ителгән катгый карарлар, алар ул кадәр зур зыян булып тыелмый инде. Бәла булып тыелмый, бәла башка да. Менә минем шәхси фикерем, әлбәттә минем белән бик күпләр килешмәсләр. Ләкин бүгенге көннең кадагында торган мәсьәлә, тагын бер тапкыр әйләнеп кайтам. Үзеңнең һәм тирә-яктагы кешеләрнең иминлеге, гомере, иминлек турында гына монда бармый, сәламәтлеккә генә зыян килү түгел, монда кешенең гомере конга куелган әйтик, картежниклар әйтмичә, башкасы әйтмешли. Башка бер нәрсә дә түгел. Азатлык радиосы, Татарча подкаст 2. Менә бу ни дигәндә, туганнарның сәламәтлеге, аларның исән булу, аларның тормышы турындагы сорау күтәрелгәндә, ниндидер кеше хокуклары турындагы сөйләшүләр икенче планда кала дию белән мин килешәмдер. Чөнки, мәсәлән, мин үзем бераз авырып алгачтан, менә бу вакцинага каршы дусларымнан ишетергә туры килә. Ой, ул чирләүчеләр, алар инде вакцина яклы. Ковид белән авырып алган кешеләр, алар гадәттә вакцина ясатырга риза дип. Ягъни үзеңне инде шундый сатлык җан итеп хис итә башлыйсың, юкса син әле ковидка хәтлүк мин вакцина яклы дип әйтеп килсәң дә, менә бу вакцинага каршы кешеләр алар үзләре дә аңлый. Син вакцинага каршы авырганнан соң син инде анда үзеңнең хокукларың турында да уйламыйсың, чиплар турында да, 5G турында да уйламыйсың. Сиңа иң мөһиме бүтән башка булай итеп авырмау, бүтән мондый хәлгә эләкмәү. Менә бу мәҗбүри вакцинация, гомумән вакцина турында сөйләгәндә, минем бер генә нәрсә әйтеп китәсе килә. Кешенең сайлау мөмкинлеге булсын иде. Ягъни Спутник кына түгел, Pfizer'да булсын, Россиядә, Moderna'да булсын, Кытайныкыда булсын, ник булмаска. Һәм дәүләтләр вакциналарга тигез хукук бирсеннәр иде. Менә шул очракта миңа калса халыкның мөнәсәбәте үзгәрер иде һәм азмы күпме менә шушы хукуклар ягыннан да ниндидер тигезлек, ниндидер бер яклау булыр иде дип уйлыйм. Анары тагын бер хукук бузуу очрагын әйтергә кирәк, монысы эштән читләштерү минемчә. Мин моны һаман да хукук бузуу дип саныйм. Ягъни вакцина ясатырга теләмәгән хезмәткәрләрне эш бирүче эштән куарга яки читләштерергә тиеш түгел.
Әлбәттә, моның шулай ук кануни нигезләрен карарга кирәк. Эш бирүченең, бизнес хуҗасының мондый эшкә хокукы бармы? Моны әлбәттә канун ягыннан карарга кирәк. Хәзерге әйтеп куям, моның канун ягыннан караганда, бу әгәр дә төбәкнең баш санитар табибы фәлән оешмаларда эшләүчеләр яки фәлән өлкәләрдә эшләүчеләр коронавирустан вакцина ясатырга тиеш дигән карар чыгара икән, эш бирүче бу карарны үтәргә тиеш. Оештырырга, менә бу процессны оештырырга тиеш. Әлбәттә, бер яктан караганда, хезмәткәрнең вакцина ясау һәм ясатмау хокукы бар, бу аның үз хокукы, хакы, ләкин эш бирүче менә бу вакцина ясатмаган кешене эштән читләштерергә мәҗбүр. Телиме ул аны, теләмиме. Ул аны эштән бөтенләйгә җибәрә алмый, премиясын кисә алмый, һәм нинди дә булса башка төрле теге хезмәт кенәгәсенә ниндер кисәтүләр кертә алмый. Әгәр дә кеше вакцина ясата икән, эш бирүче аны эшкә кире кертә инде. Монда да шундый ничек дип әйтим, ике яклы капкан. Ул аны эштән читләштерә, эштән куа алмый. Ниндидер санкциялар аңа куллана алмый. Мәсәлән, синең бүлектә анда 4 кеше, өчесенең вакцина сатырга теләге юк. Син өчесенә читләштерәсең. Синең 1 кеше 4 кеше өчен эшли. Теге 3 кеше урынына кеше дә эзли алмыйсың. Эшмәкәр диек инде. Оешма җитәкчелеге канун капканына эләгә. Менә бездә Азатлык радиосы бу хакта бер очрак турында язган иде. Ютазы районында Урысу авыл мәдәният йортында гармунчы булып эшләүче Рифкат Гафаровны вакцина ясатмаган өчен эшеннән вакытлыча читләштерелделәр. Монда инде Рифкат ага мәхкәмәләргә барып җитте. Мин барыбер вакцинаны эшләтмәячәкмен диде. Миңа шул ук вакытта мәдәният йорты мөдире Рөстәм Абдрахмановның шундый аптырашта калуы тәэсир итте диммесең инде. Ул гармунчыны эштә калдырасы килә, ул бик яхшы эшче, югалтасы килми, яхшы музыкант. Ул нәрсә ди, менә нәрсә эшләргә белмим, чөнки ниндидер механизмнар, ничек киләчәктә ничек эшләргә мондый кешеләр белән, ниндидер киңәшләр булмады, бик аптырашта утырабыз дип. Ягъни бу эш бирүчегә дә авыр хәл, эштән читләштерелүчегә дә авыр хәл. Сак белән сук кебек. Күрешә дә алмыйлар хәзер, аерымда тора алмыйлар. Азатлык радиосы, Татарча подкаст 2. Бу QR-кодлар дип сөйләшә башладык та дәвам итәсе килә. Хокук яклаучылар да, гомумән халыкара кайбер оешмалар да нәрсә өчен тагын борчыла. Ул да булса, менә шушы QR-кодлаштыру, дигиталлаштыру, кешеләрне күзәтү пандемия беткәннән соң да калыр дигән әйбер. Менә Кытайны искә алсак, Кытайны телгә алсак, беренчеләрдән булып кешеләрне күзәтүне Кытай башлады. Әле бу теге нидер камералар турында да сүз бармый. Сүз бара бу ковид вакытында күзәтүләр. Мәсәлән, телефондагы махсус кушымта әсбап ярдәмендә кешеләргә төсле кодлар бирелде. Яшел код икән, ул транспортка утыра ала, кибеткә йөри ала. Сары икән, димәк, аның ковид юктырган кеше белән элемтәдә булу ихтималы бар. Кызыл икән, инде 2 атнага карантин. Әмма карантиннан соң код никтер барыбер яшелгә әйләнми. Ул я сарыга әйләнә, я кызыл булып кала. Һәм систем төсне нинди критериялар белән үзгәрткәнен дә аңлашылмый. Ягъни син иртән торасың, син кызыл, яки син сары. Һәм миллионнан артык Кытай хәзерге вакытта сары һәм кызыл төс белән яши. Һәм моңа охшаш системны башка демократик дип саналган илләрдә я куллана, я кулланып алды. Мәсәлән, Көньяк Кореяда банк карталары белән түләүләр һәм кесә телефоныннан сөйләшүләрнең биллинглары дип әйтәбез инде, сөйләшүләрнең биллингларын ачыклау аша ковид юктырган кешеләрне изоляцияләгәннәр. Кайбер Европа илләрендә дә булды. Мәсәлән, телефоныңа махсус аппликация йөклисең дә һәм Bluetooth-ны кабызып калдырасың. Йөрисең анда кибетләрдә, ниләрдә һәм бер көн иртән торуңа сиңа хәбәр килергә мөмкин. Синең телефоның ковид юктырган кешенең телефоны янында булган дигән. Син инде яки тест бирергә, яки үз изоляциягә китәргә тиеш. Моңа күп кешеләр каршы чыкты. Бу кешенең шәхси тормышына кысыла дип каршы чыктылар.
чынлап та дәүләт кешенең шәхси тормышына бәреп керде, ләкин шул ук вакытта шул Көньяк Корея карантинсыз һәм зур шикләүләрсез пандемияны җиңеп килә дип әйтеп бәлки булмыйдыр да, шикләүләрсез бу пандемияны уздыра. Иң зур сорау, бу технологиялар пандемия беткәннән соң да калачакмы? Әллә инде кешеләр моңа үзләре дә күнегәчәкме? Менә без бит инде шул ук дәүләт хезмәтләрендә безнең бик күп мәгълүмат, без аны бөтен кешегә күрсәтеп йөрибез. Бу шулай ук кешене киләчәктә күзәтергә мөмкинлекләр бирәчәк. Мөмкин, ихтимал. Россиядә яшәүчеләр моңа инде күптән аптырамый. Ләкин безгә никтер менә бу QR-код кергәч кенә безнең артта менә шундый электрон күзәтү башланырсымы. Без мәсәлән бик җайлы гына менә бу банк кушымталары аркылы бер-беребезгә акча күчерәбез, үзебезнең бер хисаптан икенчесенә күчерәбез, бер картадан икенчесенә, тегенең өчен түлибез, моның өчен түлибез. Бу очракта безнең ниндидер күзәтү астында икән турында уйламыйбыз. Әмма ниндидер менә бу вакцина ясалу турында яки ковид белән чирләү турында, QR-код турында сүз кузгала икән, без шунда ой безнең тормышка кысылалар, ой безне менә мәхрүм итәләр, шундый үзебезнең бәләкәй генә шәхси тормышыбыздан да мәхрүм итәләр дип чаңсуга башлыйбыз. Гаҗәпләндерә менә бу ковидка каршы чикләүләрнең төрле протест хәрәкәтләрен чикләү, басу өчен куллануы. Ягъни җыелырга ярамый, нәрсәдер оештырырга ярамый, җыелган чиракта да ниндидер хаотик рәвештә ниндидер протестлар булган чиракта да аларга башка маддәләр өстенә әле тагын менә бу ковидка каршы булган чикләүләрне бозу дигән маддәләр өстәлә, аның буенча гаепләнә, аның буенча ниндидер маддәләр билгеләнәләр. Менә шунысы бар. Римма, мин дә бу фикерне әйтергә теләгән идем. Кеше хокуклары һәм кешенең сәламәтлеге өчен ковид чикләүләре арасында баланс табу бер нәрсә, һәм менә пандемияны кайбер ирекләрне кысу өчен куллану инде икенче әйбер. Җыелып фикер белдерү иреген, фейк таралмасын дип матбугат иреген чамадан тыш кысу, кайсы гына илдә булмасын, бу менә күңелгә сары май булып ята торган әйберләр түгел. Әбием әйтмешли, патшаларга зиһен, аяк акыл телик. Бу Азатлык радиосында татарча подкастның 2нче сезоны иде. Без журналистлар Эльвира Гарипова һәм Рима Гомәрова ковид чикләүләре белән кеше хокуклары арасында ничек баланс табу турында сөйләштек. Сау булыгыз. Татарча подкастларны сез azatlıq.org сайтында, Азатлыкның социаль челтәрләрдәге барлык платформаларында, YouTube видео хостингында һәм күп кенә музыкаль платформаларда тыңлый аласыз.